Баштангыч партия уюшмасы секретары Равиль Билаловка Гапаз Гимадиновтан райкомга эшкә чакыру көтмәгәндә була. Пропаганда, аны оештыру бүлекләре мөдире, яшь кешенең партия карьерасы шулай дәвам итә. Килеп, безне күреп урында, без авылда эшләгәндә әле, үзе сөйләшеп йөреп, кем икәнен күреп, аннары гына үзенең янына алып, үзенең янында ничә еллар безне тәрбияләде. Шуның өчен ул кешегә минем чиксез рәхмәтләрем. Митингта Гапаз Кыямович белән иңгә иң торып хезмәт куйган, аның ярдәмен туйган, хезмәтен югары бәяләгән бүгенге буын вәкилләре. В нашем районе память о нем и в будущем будет сохраняться. Благодаря вот этому комплексу, который был построен, благодаря тому, что его именем назвали самую крупную улицу нашего города, благодаря тому, что его именем названо после реконструкции городской дворец культуры, его бюст среди аллеи героев находится. Мы благодарны ему за все. Кеше турында онытма, аларның киләчәк язмышлары турында уйла дигән сүзләре мине гомерем буена озата барды. Ренат Тимирҗанов үз язмышында Гапаз Кыямовичның роле зур булуын билгели. Гапаз прежде всего для меня учитель. Вот именно вхождение в роль руководителя. По жизни, вообще, в принципе, как человек, весьма обаятельный, всюду узнаваемый и очень уважаемый. Любовь Газизуллинаны 26 яшендә иратларның да теләсә кайсы булдыра алмаган вазифа Куйбышев тимер юлының Нурлат станциясе җитәкчесе итеп нәкъ менә Гапаз Гимадинов билгели, ялгышмый. Любовь Никифоровна 3 ел дәвамында райком секретары ышанычын оклап намуслы хезмәт куя. Для меня это наставник, учитель и руководитель от Бога. Истәлекләр күңелдә мәңге җуелмас хатирәләр. В преддверии 75-летия победы над фашистской Германией хочу напомнить, что Гапаз Кыямович был активным участником Великой Отечественной войны. Он служил в десантных войсках, вернулся в 1945 году инвалидом второй группы и нашел в себе силы восстановиться, закончить учебное заведение, высшую партийную школу, пройти несколько районов, только потом в 1965 году прибыл сюда, в город Нурлат. Мне посчастливилось с ним около 12 лет работать вторым секретарем, быть его правой рукой. Мне скоро 80 будет, но я еще не знаю такого человека, такого великого, как Гимадинов Гапаз Кыямович. Гапаз Кыямович безнең абый. Менә Нурлат халкы аны шулай хатırлаганга, зурлаганга мин бик горурланам и рәхмәт Нурлат халкына. Стеллада митингта катнашучыларның күбесенә таныш сынаулы карашлы мөлаем йөз. Стелла итәгенә Гапаз Гимадиновның мөселман зиратындагы каберенә кызыл кәнәфер чәчәкләре ятты. Исән булса, аңа бүген 95 яшь булыр иде. Ник кызганыч, инде 23-нче туган көне аның үзеннән башка уза.